Эфирда хабарлар программасы. Исәнмесез, студияда Аделия Бұрханова. Июль айының соңғы якшәмбісі Россияда Харби диңгіз флоты күні. Быйыл ул 28 июльгә туры килде. Зейнің Рәфиқов урамындағы Йол паркында гаиләләре белән диңгіз флоты формасын кигән ир-атлар җыелды. Быелгы бәйрәм алар өчен аеруча үзенчәлекле булды. Зейдә диңгезчеләр хөрмәтенә һәйкәл дә ачылды. Моряклар бәйрәменнән махсус репортаж. Тантаналы төстә Харби диңгез флоты флагларын күтәрәләр. Зей диңгезчеләре бу көнне көтеп ала. Кадерле формасын киеп, якыннары белән күркәм чарага киләләр. 28 июльдә Харби диңгез флоты көнен билгеләп үттеләр. Алар хөрмәтенә Рәфиқов урамындагы паркта һәйкәл ачылды. Диңгезчеләрне район башлыгы орынбасары Петр Уразайкин сәламләде. Сезнең һәр кайсыгыз Харби диңгез флотында хезмәт итеп, аның көчен ныгытуда үзегездән өлеш керткәнсез диде. Военно-морской флот является гордостью нашего Отечества. Моряки стояли, стоят и будут стоять на морских рубежах нашей большой родной страны. Немало моряков у нас среди мобилизованных, контрактников. Район тормышында актив диңгезчеләргә район башлыгының мактау грамоталары тапшырылды. Благодарственным письмом главы Заинского муниципального района Республики Татарстан поощряется Колонов Олег Юрьевич, Сапин Ильшат Габдрашевич. Зейдәге хезмәттәшләрен тәбрикләргә, сөйнешле вакыйгалары белән уртаклашарга Сарманның ветеран диңгезчеләр төркеме дә килгән. Ширеевлар гаиләсендә бу көн ел саен билгеләп үтелүче күркәм традициягә әйләнгән. Я служил в Владивостоке, военной части 40-167, в 86-89 году. Я горжусь, потому что служил в военно-морском флоте. Семейный праздник, наверное, наш уже традиция. Последнее воскресенье июля, день морфлота. Поздравляем с праздником. Йөзләгән диңгезче хөрмәтенә диңгез флоты символы һәм таштан өчен якорь куелган һәйкәл дә булдырылды. Ул диңгез флоты ветераннары, шәхси эшмәкәрләр район җитәкчелеге ярдәме белән куелды. Аны булдыруда, бүгенге чараны оештыруда зур тырышлык күрсәткән зәйлеләр аерым хөрмәтләнде. Харби диңгез флоты көне һәйкәлгә чәчәкләр салу белән тәмамланды. Аделия Бұрханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Зейнің шафлыққа алынған Астрхан өлкәсе Знаменск хәрби частында районнан 8 егет хезмәт итә. Район башлыгы җитәкчелегендәге делегация солдат анты кабул итү чарасында катнашты. Зей делегациясы быел да Астрхан өлкәсенең Знаменск шәһәрендә урнашкан хәрби частендә булып кайтты. 28 июльдә солдатлар хәрби ант кабул иттеләр. Татарстан рәисе исеменнән котлау сүзләрен район башлыгы Разиф Кәримов җиткерде. Татарстан, Заинск сотрудничает 16 лет. И, конечно, сотни наших бойцов, выходцев, татарстанцев служили здесь, получали профессию. Районның 8 егете Зейнең шафлыкка алынган Знаменск шәһәрендә хезмәт итә. Район җитәкчелеге егетләрнең әти-әниләре, якыннары аларның хәрби тормышы белән танышты. Астрхан өлкәсенең Знаменск шәһәре хәрби часть Зей районы белән 16 елдан артык хезмәттәшлек итә. 27 июль Донбасстагы сугышта һәлак булган балаларны искә алу көне. Ул Донецк Халык Республикасы башлыгы тарафыннан 2022 елда гамәлгә куелды. Бу хәсрәтле көндә истәлекле чаралар бөтен Россия буйлап уза. Шәмнәр кабызыла, чәчәкләр һәм уенчыклар салына. Зәйлеләр дә бу акциядән читтә калмады. Күпләрнең күзләрендә яшь бөртекләре, истәлек билгесенә уенчыклар, чәчәкләр куялар. Россия күләмендә 2нче ел рәттән яңа истәлекле датаны билгеләп үтәләр. 27 июль Донбасста һәлак булган сабыйларны искә алу көне. Ул Донецк Халык Республикасы башлыгы указы белән 22нче елда игълан ителде. Мондый чараларның киләчәк буын өчен әһәмиятле булуын оештыручылар да ассызыклый. Они жили, радовались, хотели творить творчество свое. Успеть подарить мамам цветы, кораблики. Все, что не могли и могли сделать, а теперь не могут. Они не на небесах, а мы их помним и будем чтить.
Иске алу чарасына минем ишек алды лагерына йөрүчеләр, хәрби хәрәкәтләр ветераннары, кечкенә балалары белән әниләр дә килгән. Чарага җыелганнар вакытсыз һәлак булган гөнаһсыз сабыйларны 1 минут тынлык белән иске алдылар. Аларның истәлегенә кәгазьдән ак күгәрченнәр ясадылар, чәчәкләр салдылар. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Илдә махсус хәрби операция барганда тылның ныклы һәм нәтиҗәле булуы мөһим. Туган яклардан килүче гуманитар ярдәм аеруча зур әһәмияткә ия. Җылы Зей хәйрия фонды нәкъ шуның белән шөгыльләнә дә. Аның максаты мобилизацияләнгәннәргә, хәрбиләргә һәм аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү. Первое время было основное это продуктовые наборы, стройматериалы, инструменты, все такое вот было. Потом уже все постепенно менялось, и сейчас уже идет основная сложная техника. Фонд 2023 елда битараф булмаган зәйлеләр тәкъдиме белән булдырылды. Хәрбиләр СВОның беренче көннәреннән үк Җылы Зейнең ярдәмен тойдылар. Бүген ул ватанны саклаучыларга һәр яклап ярдәм күрсәтергә әзер торучы йөзләгән изге күңелле волонтерны берләштерә. Фондның көндәлек эше гуманитар йөкләрне туплаудан, аларны аерып исемләп тутырудан, билгеләнгән пунктларга озатудан тора. Хәрбиләр үзләре дә якташлары килгәнне түземсезлек белән көтеп алалар. Приезжаешь туда, я как-то говорил уже, что нас ждут, радостные, встречают нас, очень тепло встречают нас и радостные, они очень радостные, то, что я сопоставлял как-то это как приезд родителей в детский лагерь. Җылы Зей хәйрия фонды бүген ватаныбызны саклаучыларның ышанычлы терәге. Кешеләрнең битараф булмавы һәм ярдәмчел булуы аркасында фонд безнең геройларга һәр яклап ярдәм күрсәтә. Җәйге ял белән төрле фестиваль бәйгеләрне дә берләштереп була икән. Хәзерге көндә Зейнең факел, Созвездие, Йолтызлык, Ялтызей лагерьларында 700-гә якын бала ял итә. Алар барысы да бер мәйданга җыелып үзара көч сынаштылар. Фестивальдән махсус репортаж. Узган җомгада Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркы Сабантуй мәйданын хәтерләтте. Бирегә Зейнең шәһәр яны лагерьларында ял итүче малайлар кызлар җыелган. Икенче тапкыр балалар лагерьлары фестивале оештырыла. Балалар ялы лагерь тормышы һәрвакыт район җитәкчелеге игътибарында. Сегодня вы уже все здесь победители, то, что вы приехали сюда посмотреть друг на друга, показать друг другу себя. Поэтому еще раз большое вам спасибо за это. Фестивальдә быел Яшел Үзән шәһәренең пионер лагере балалары да катнашты. Яшьләрне республика җитәкчелеге дә сәламләде. Фестиваль детских лагерей. В этом году он стал открытый. И мы очень надеемся, что на следующий год сюда приедет вообще на всю площадь все детские лагеря республики. У нас их ни мало, ни много, у нас их 124 загородных лагеря в республике Татарстан. Это самый большой показатель по Российской Федерации. Балалар спорт ярышларында, иҗади бәйгеләрдә, һөнәри осталык буенча мастер-классларда катнашырга өлгерделәр. Гвардия табарлар хәрәкәте дә кызыксынучылар өчен күргәзмә оештырган. Сыек азот белән крио шоуны балалар игътибар белән күзәтте. Иң мөһиме, барысының да яхшы кәеф, җиңүгә өмет бар. Киләчәктә фестиваль республика лагерьлары арасында уздырылып, матур традициягә әйләнер дигән өмет бар. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булышам. Исән-имин булыгыз.